Alo. Babakay. Babakay. Әйе, oğlum, әйе. Ишетем, әйе. Aha. Böyle. Нәрсә? Хәлләр ничек? Ярый, балам, ярый инде. Әйбәт. Безнеке ничек булсын инде. Квартларча инде, квартларча, балам, әйе. Компьютердан бер документ кирәк иде, бик срочно. Хәзер, улым, хәзер, тукта. Компьютер дисеңме? Тукта. Хәзер, улым. Миңа ярдәм итә алмассың микән? Нәрсә иде, балакаем? Миннән нинди ярдәм булсын иде тагын, хәзер? Бабай, анда рабочий өстәлдә Excel файлы бар иде. Шуңа җибәрә алмассың микән миңа? Хәзер, балам, ачып карыйм, яме. Туктале. Монда синең бит код доступы ниндидер сорый, Анда запаролины бит бу. Япон сандыгы, Җибәрә алмас инде ул аны. Тукта хәзер. Әйдә, бабай, җыеп кара. Әйдә, балам. Давай. Шуруй. Без аны хәзер Берлинне гына алганны 2 генә басам мин бу нәрсәне хәзер. Хәзер взламаю мин аны. Коясың моның теге нәрсәкәе. Менә. Хәзер. В12, Ж16, К34, Я, дефис, Д, КЛП, 35, 78, 9, Б, 29, ГШ, 45, ЮМ, 81, Н, 47, G, W, F, D, A, T, Y. Ну ты даешь, бабай, молодец. Рахмәт сиңа. Эй, улым, мин бит сугышта связист булдым. Бүтән немецләрнең Wi-Fi парольларын взламывать итеп Сталинга җибәреп ята идем окоптан. Карале, бабай, ул вакытта Wi-Fi да бар идемени? Шаярдам инде, балакаем. Сезнең ул хәзер WhatsApp, Viber, Instagram, Telegram. Безнең ул вакытта Күгәрчен почтасы гына бар иде. Да, бабай, бик яхшы яшибез икән хәзер. Балакаем, карале. Сиңа аны файлап миникка шифровать итеп җибәримме? Әллә үзеңә рабочий өстәлеңә доступ ачыйммы? Әйдә теге Time Viewer-ыңны кабыз давай. Хакер бабай, ссылку давай. Хакер бабай түгел, Хаким бабагыз булам мин.